Ришат, менә ничек уйлыйсың, хатын кыз үзенең кайсы ягы белән, нинди сыйфатлары белән ир-атны үзенә җәлеп итәргә сәләтле? Алиса, әлбәттә, эчке күңелле фикер йөртүе белән. Менә нечкә бил, ясалган кирфекләр, итеп күпертелгән иреннәр. Булар берсе дә мөһим түгелме? Алиса, туктале. Менә тыңла мине. Тыңлыйм. Әгәр дә кешенең күңеле бай булса, аның тышкы кыяфәте дә камил була. Бу шарм дип атала. Аңлашылды. Димәк, безнең бүгенге тапшыру, Ришат, сиңа ошаячак. Чөнки нәкъ менә шушы шармга бай кызлар бүген бездә кунакта. Алайса, таныштыр. Киттек. Ауропа стилендәге арт сәхнә, көтелмәгән текә сораулар, шаккатыргыч викторина биремнәре, шәп кунак белән җырлы әңгәмә. Бүген бездә кунакта җырлы моңлы язмыш проектының җитәкчесе, бик күп җырлар авторы, автор башкаручы Гөлнур ханым Галимова һәм инде бик тиздән әлеге кунагыбызның иҗатташ дуслары, гүзәл сылу кызлары да безнең белән булачак. Эфирда Кунак бит шоу.